Андрей Катков Рушуган ауылы егеті 2023 елның майында контракт түзіп, махсус харби операцияға алына. Бүгін күнде райондашыбыз туған ауылында шираттағы операцияда яраланып, ул тернәкләнү курсы уза. Как бы сказать, друг мой хороший тоже посоветовал, да, и вот я для родных и близких, подумал так, что, чтобы к нам это все не попало, я пойду туда. Ощущения, нормальные ощущения, хорошие, и туда хочу назад. После вот, третьего ранения все равно тянет туда, к своим там друзьям у меня. Ил бойынша шушындай хәл булганда өйдә ятып булмады ди Андрей. Контракт төзү уе мобилизация башлангачта барлыкка килгән булган. Хәрби хезмәт үтү бер батырлык булса, ил белән бергә булу каһарманнар адымы ди батыр райондашыбыз. Вот это у нас все хорошо. Форма, еда, вода, все есть. По мне как бы так-то и видно, что... да, бывают там переживания, потому что куш маленький не лезет, естественно, на нервной почве там худеют ребята. Контракт төзеп киткәнче Андрей тормыш иптәше Елена белән хуҗалыкта күпләп мал тотканнар. Гаиләдә 3 бала үсеп килә. У нас 3 детей. Маленькой дочке 5 годиков, сыночке 6 лет, старшей дочке 17. Очень все ждем его домой. Надеюсь, что война быстрее закончится. Андрейга малыш позывной бергәннәр. Әкәмәт зур гәүдәле баһадирдай төз егеткә шушындый позывной бирүнең дә үз сире бар. Балаларча ягымлы елмаюы эшкәрсезлеге өчен бирелгән ул аңа. Из нашего поселения в зоне СВО служит более 20 человек. Мы за наших ребят очень гордимся. Для нас они герои. По силе возможности помогаем семьям. Катков Андрей у нас уже тоже 2-й раз пришел, тоже по ранению, на реабилитацию. Мы очень ждем наших ребят. Андрей махсус хәрби операциядә пулеметчы булып хезмәт итә. Шулай ук яукырыннан яралыларны һәм вафат булганнарын да алып чыга. Батырлыгы, тырышлыгы һәм күпләрнең гомерен саклап калган өчен аңа батырлык өчен медале бирелгән. Моннан тыш тагын бик күп медальләр иясе Андрей. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.